Алдагы кытлау сәламе Кабат Бикметовлар гаиләсе өчен. Бу юлы Фуат Фатихович һәм Хашия Шакировна иң төпчек кызыгыз Ләйлә, киявегез Илшат һәм кодагыларыгызда кытлап, Сызрань шәһәреннән үз сәламнарын җиткерәләр. Тату гаиләнең нигезе ихласлык, мәхәббәт, ышаныч һәм тугрылыкта. Бер-береңне аңлап яшәгән чакта гына Рубин туйга җитәргә мөмкиндер ул. Айы, канатлар парлы булганда гына яшәү үз матурлыгы белән ачыла. Җиһанны алтын төсләргә тергән көз аеның 4 ноябрь көнендә әтиебез Фуат Фатихович, әниебез Хашия Шакировна Бикметовларның гаилә корып, бер сукмактан атлый башлауларына 40 ел була. Мәхәббәттән, сабырлык, ихтирам белән чорналган бәхет йомгагы әти-әниебезне Рубин туйга кадәр алып килде. Гомер буе яшьлектә кабызган гаилә учагын сөндерми, сүрелдерми саклый белгәннәр. Силектәй уллар һәм сылу кызлар үстергәннәр. Хәзер инде аныкларын тәрбияләргә ярдәм итәләр. Тормыш итү диңгез кичүгә тең, ә киң дәрьяда җил давыллар булмый калмый инде ул. Әмма шул давылларда аумас өчен гаиләбездә җилкән булырдай әтиебез. Аның янәшәсендә төпле акыл һәм илаһи сабырлык белән эш йөрткән ылы йөрәкле әниебез булу үзе олы бер бәхет. Әти-әниебез өчен инде күптән диңгез җилләре давыллары артта калды. Аларның иңгә иң куеп үтелгән юллары, без балалары, кияү киленнәре, оныклары өчен бүген матур үрнәк. Бер-беренә төбәлгән карашларда ярату, тугрылыкка рәхмәт хисләре бер кайчан да сүрелмәсен иде дигән теләктә калабыз. Кадерлеләребез, сез безгә бар яктан да яшәү үлгесе, яшәү үрнәге булып торасыз. Менә инде 40 ел дәвамында бер җан, бер тән булып, шатлык куанычларны бүлешеп, борчу көенечләрне уртаклашып, тату гомер кичерәсез. Алдагы көннәрегездә дә тазалыкта, саулыкта, пар канатлар булып яшәвегезне Аллаһ насип итсә иде. Мәңге-мәңге шулай тәрәзләрдә балкып торса иде утыбыз. Һәр чак безне каршы алса иде әти-әни җылы йортыбыз. Безнең өчен пар йолдызлар булып, күңел күгебездә яныгыз. Кайгы сагышларны һич күрмәсен мәрхәмәтле олы җаныгыз. Олы хөрмәт, шиксез рәхмәт сезгә, исән генә була күрегез. Сезнең белән гамле тормышыбыз, сезнең белән ямле түребез. Кадерле Фуат абый һәм Хашия апа, матур туегыз котлы булсын. Алдагы көннәрегездә әше дигән сезне ишетергә язмасын. Барысы да җайлы гына узсын. Кайдышларым туган якларыма, җитегенә күрсен түземлек. Беләмен шул беләм көткәннәрен, әти-әни көтә өзелеп. Эх, мин әле шундый бәхетле дип, рәхәтләнеп чыгам юлларга. Кайтуларын инде бәхет бит ул, әти-әни исән булганда. Эх, мин әле шундый бәхетле дип, рәхәтләнеп чыгам юлларга. Кайтуларын инде бәхет бит ул, әти-әни исән булганда. Инде бүтән берәүләрдә безне шулай